Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübekte yaşauşu halkımız tırmışındaki vakıgalar hem yanılıklar bilen tanıştıruvumuzun devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarısız bugünkü çıkarılışta. Kemerovo ülkesi Kışlav avulunda meşit açıldı. Namazların okup, dinini öğrenip, Tatar adetlerin öğrenip, Tatar tilin öğrenilen urun bulsun deyip, şunun niyet bilen açıldı. Berengi avulunun bugünküsü. Rayonumuzda 8 meşit var. Berengi'nin üzerinde indi, rayonun üzerinde indi. Bizim 80% Tatarlaştı. Şuna koleminlerinde gündüz çıksağız da şimdi Tatarlaştı yaşadı. Çilebe ülkesinde münecet okuşlar beygisi. Şu melodiyalar aşağı kişiye öğretmenimdi bine. Bir ağır müneşetinin köylerini tabuğu. Udmurtiyadagi Pugachev avulunda yaşauşu milletteşlerimiz. Татарлар уже, наверное, bulgandır inamında, как говорится, donat işe digende. Tatarlar bir taraf bütün cirde, bütün dünyada digende. Müslüman kişiler. Sibir jirliginde yana meşit açıldı. Bu şatlıklı vakıga Kemerovo ülkesinin Kışlav avulunda uzdu. Gıbedethaneni tüzüv turunda karar 9 yıl elek mahalle jilişinde kabul edildi. Tüzülüş uzakka suzulsa da onun barışı bulayda dost tatu yaşayan yaktaşlarını tağından nıgırak birleştirdi. Yana gıbedethane Allah'ı merhametine ümitlenip dağalar oku uğrunluğuna tügül, ol Müslümanlarının medeni ruhi üzəgi bularak kabul edildi. Ruhi bayramda bulgan oralaşu hakkında Елена Софиуллина. Каждый человек в своей жизни руководствуется тремя самыми простыми вещами – верой, надеждой и любовью. Kışlav Nuru diye tağınlar yana meşitne. Onun açılışı ağıl kişileri için güne zor şatlık tügül. Tolu bir rayon için mühim vakıga diler. Tantanada sponsorlar Kemerovo hem Yurga rayon administrasiyası yetekçileri, şulay yok din hem cemaat işçileri, küp sanlı konaklar, ağıldaşlar katnaştı. Очень долгие годы здесь не было мечети. Очень долгий, вы знаете, долгий период у нас был, когда мы, к сожалению, были отлучены от веры. И вот возвращение сюда, веры, возвращение в душу, наконец-то, наших корней, наших чувств, это, ну, так очень трогательно, и даже теряешься слов найти. Yurga harbiy şəs yetekçiligi meşit açılу turunda bilgeç, yerli imamga şarağa kiyirge tilegi barlığın bildirgen. Türlü rayonlardan destege yakın Müslüman hizmetkari barlığın iskerte komandirleri. Утреннее построение и объявили желающим мусульмане съездить в мечеть. Нас вывели желающих и объяснили то, что надо будет открытие мечети, надо поставить палатки. Соответственно, в субботу мы поставили палатки. И вот в воскресенье мы приехали на открытие мечети торжественное. Мы же все-таки одна община являемся. Мы все братья-мусульмане. Есть такая фраза в арабском языке «Салли кабля ан юсалли алейк». То есть успей прийти к Господу, успей прийти ко Всевышнему, успей совершить молитву, пока ее не совершили над тобой. Tantana dövründe jilğanlarga selamlау sözü bilen rayon başlığı müracaat etdi. Этот момент я ждал, лично я 5 лет. Этот момент я ждал. Но оно было не праздно. Это ожидание, как мы сегодня видим нашу территорию мечети, да, вот насколько он похорошило, покрасиво. Это второе здание, это благословенная территория мечети, да. Каждый житель Зимника и района, да, вынесли свой вклад. Каждый. И мусульмане, и не мусульмане. Я одну историю, вот здесь, которая есть, бабушка была с нами, да, Ларченко Зоя Михайловна, она ветеранка была, да, она не мусульманка была. Из-за уважения к мусульманам, к татарам, она вот каждую пятницу приходила сюда в мечеть, она давала по 100 рублей, сынок, бери это для мечети. Поэтому этот мечеть построена всеми жителями. С удовольствием акшабирлер барсада хотели, чтобы мечеть был безнеки. Барда китердилер и шундай башта рахмат айтып бергилер барсада. Подарили нашим военнослужащим, они сейчас у нас в мечети, они находятся, вот, как мы в гербе Советского Союза, да, вот Коран нашим братьям-мусульманам, это военнослужащим. Мәртәбәле кунаклар һәм авыл халкы өчен яңа бина буенча экскурсия оештырылды. Халыкка файда китерсен, халык монда килеп, төрле чаралар үткәреп, намазларын укып, динне өйрәнеп, Tatar гадәтләрен өйрәнеп, татар телен өйрәнергән урын булсын дип, шундый ният белән ачылды. Халкыбыз кунакчылыгы монда да күренә. Бәйрәмгә тиң ачылышка килгәннәрне мәчетнең ашханәсендә тәмле ашлар белән сыйладылар. Yıldan yıl, günden gün, aydan ay yardımcılar orta. Alarının arasında orta yaşlar.
яшьләрне күргәч, күңелдә инде бернинди ышаныч кала. Что безнең динебез, әлхәмдүлилләх, менә шулай барса, иманнары артып, диннәребездән аерылмыйча, бергә менә шулай күңел итеп яшәрбез дип ышанасың, күзең күргәч шундый яшьләрне. Кемерово өлкәсенең Кышлау авылыннан Елена Сафиуллина, татарлар. Мария Эл Республикасындагы Бәрәңге бистәсе бұрынғы татар авылы. 1974 елдан шәһәр тибындагы бистә дигән статус йөртә. Бирдә 6000 кеше яши, шуларның 80% татар. Милләттәшләребез бу якларга Явыз Иванның чукындыруыннан качып килгән дигән фикер бар. Бәрәңге бистәсенең тарихы һәм яшәеше хакында Эльвира Хөснетдинова видео язмасында. Бәрәңгегә татарларның урнашуы турында төрле фаразлар бар. Явыз Иванның чукындыру сәясәтеннән качып китүчеләр бирегә урманлы якларга килгән диләр. Икенче фикер буенча, авылга Касым ханлыгыннан Шураш һәм Бураш исемле татарлар нигез салган. Без Бәрәңге авылының төгәлгенә әйтеп, нигез салынган елын әйтә алмыйбыз. Мазарбашы авылыныкын әйтә алабыз, без менә документлар буенча расланган 1539 елны. Biz indi шундай стелада куйдык. Бәрәңге турында безнең кулыбызда әле андый документ юк. Ул ревизская сказкаларда бар. Беренче ревизская сказка менә 1719 елга инде ул. Анда да бар. Аңга хәтле Ландратская перепись дип аталган инде халык санын алулар анда да бар. Ну безнең әле төбенә хәтле төшеп, менә нәкъ документ белән расларлык датаны таба алганыбыз юк. Тарихчылар Бәрәңгенең 1803 елгы планын өйрәнгән. Ул вакытта әле бу кичкенә генә авыл. Бер урамы, берничә тыкрыгы һәм бер мәчете генә бар. Бәрәңге утыруы белән, үзенең урнашуы белән безнең яктагы күп татар авыллары шикелле, менә шул Старая Казанская Каменская дорога, шуңа якын утырган инде ул. Менә Бәрәңге янынан да киткән ул, Олыкыр авылы, Мазарбаш авылы янынан. Шул яктан урнашуы бик отышлы менен. Урнашуы отышлы, Бәрәңгедә электән бик борынгы заманнардан атаклы аның базары булган. Бәрәңге нәкъ шул базар белән дә дан тоткан, шул базар аркасында ул үсеп киткән инде. Бу вакытларда авыл сәүдә үзәгенә әверелгән. Шул заманнар шаукымы халык арасында әле дә якшәмбе көнен базар көне дип әйтү сакланып килә. Авылның атамасы кайдан килеп чыгуы тәгаен генә билгеле түгел. Фарсы теленнән Бәрәңгуй изгеләр җире дигәнне аңлата. Шуннан кергән булуы ихтимал. 1841 елда бу якларда ачлык була. Ашлыкларны боз суккан. Ул вакытта сәүдәгәр Фәйзулла Гафтиев беренче тапкыр Бәрәңге алып кайта. Бәрәңгене үзең генә алып кайтмый ул, аның үстерү, саклау, куллану технологияләрендә нишкәлекләренә хәтле өйрәнеп кайтып, аннан җыен җыеп, карар кабул итеп, халыкка тараталар. Ondan менә шушы Бәрәңге базарында Мазарбашы халкы яңа культураны сата башлый. Гафти шалканы дип кушалар. Гафти шалканы. Бәрәңге базарында сата башлыйлар. Менә бүгенге этне, арча, балташ якларына халык бик күп йөри торган була бу базарга. Алар күпләп сатып ала башлый, үстерә башлый. Алар исемне куша Бәрәңге шалканы. Тора бара, шалкан түгел икәне күренеп тора бит инде. Шалкан исеме төшеп кала, Бәрәңге. Менә мишәр туганнардан кала бөтен татар дөньясында шушы авыл исеме Бәрәңге булып китә инде ул культурага. Авыл исеменнән. Татар халкы һәр вакыт җиргә бәйле булган. Игенчелек, терлекчелек бу якларда да төп юнәлешләр. Моңа өстәп агач кисү, җимешләрен җыеп сату, сатучы белән алучы арасында арадашчы хезмәте киң таралган. Бәрәңге авылының ире сәүдәгәрләре дә була. Менә шундыйларның берсе Бертуган Хисмәтуллиннар. Менә безнең артыбыздагы йорт шул Хисмәтуллин, Бертуган Хисмәтуллиннарның берсенең йорты. Менә асты таш, өсте шулай итеп агачтан ясалган. Бу райпо йорты булып та торды бу. Ну бүгенге көндә менә шулай шактый аяныч хәлдә. Менә моннан ерак түгел. Нәкъ шушындый яктагы бер йорт бар. Ул пионерлар йорты булып торды. Яшьләр иҗаты йорты дип атыйбыз инде бүгенге көндә. Ул әле мондый ташланды хәлдә түгел. Вакытында ремонт ясалып, шулай итеп ул әле яхшырак хәлдә. Икесе шактый актив сәүдә иткәннәр алар. Революция алды елларында, аннан соң әлбәттә нефт заманнарында да.
Бәрәңгегә үз вакытында бик күп афәтләр күрергә туры килгән. 1906 елда зур янгын чыгып, 250 йорт ут эчендә кала, кешеләр дә һәлак булган. Репрессияләр, сугышлар, илгә килгән бер генә кайгы хәсрәт тә авылны да читләп үтми. Бөек Ватан сугышы вакытында Бәрәңгедән 7800 кеше фронтка китә. Шуларның яртысы 3700-е яу кырында ятып кала. Районның 2 Советлар Союзы герое бар, икесе дә милләттәшләребез. Әхмәт Сафа Гайсин һәм Хаким Хәсәнов. Бәрәңге районы 1931 елның 30 апрелендә барлыкка килгән. Без күптән түгел безнең районның юбилеен уздырып җибәрдек. Безнең район төзелгәндә Татар районы дип төзелгән. Булган инде 2 елдан соң исемен алыштыртканнар, чөнки Себердә бер шундый Татар районы дигән район булган. Безнең районда инде 47% татар, 43% мари яши, 10% инде руслар дип әйтик, инде калган халыклар. Районыбызда 8 мәчет бар. Бәрәңгенең үзәгендә инде, район үзәгендә инде безнең 80% татар яши. Шуңа күрә менә көндез чыксагыз да күп кеше татарча гына яшәр. Бездә халык бик эшчән, бик тырыш. Кемдер бакча утырта, кемдер хайван тота, кемдер хөкүмәт эшендә эшләүчеләр бар, инде укытучылар бар, врачлар бар. Бездә училище бар, училищеда эшләүче укытучылар ниләр бар, инде укучы балалар бар. Аннан соң умарта корты тотучылар да бар инде. Без бик бай яшибез. Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә шунысы сөендерә, соңгы елларда дингә килүчеләр күбәя башлады. Инкыйлабка кадәр биредә 4 Аллах йорты була. Совет чорында алар юк ителә. Хәзер Бәрәңгедә 2 мәчет эшләп тора. Халык телендә аларны ак һәм кызыл мәчет дип йөртәләр. Соңгысы 1993 елда төзелә башлый да 1995 елда ачыла. Мәчеткә кеше йөри, халык йөри, күбрәген яшьләр килә. Олы буын кешеләре кыскача каршылар инде теге җомага киләләр инде, гаетләрдә булалар инде. Гаетләрдә, конечно, халык мәчеттә күп, толык була инде. Бездә укулар елда барадыр инде, менә бу ел сентябрь кергәчтә башлап җибәрдек инде. 3 төркем укый инде. Мәчет янында балалар өчен мәдрәсә дә бар. Ул 2018 елда ачылган. Хәзер бирегә 40-ка якын бала йөри. Әнә шулай матур итеп, динне дә, гырыф-гадәтләребезне, гомумән татарлыгыбызны саклап яшиләр Бәрәңгедә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Марий Эл Республикасы, Бәрәңге бистәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Чиләбе өлкәсендә мөнәҗәт укучылар бәйгесе. Шушы мелодиялар аша мин кешегә өйрәтәм инде менә бик авыр мөнәҗәтнең көйләрен табуы. Удмуртиядагы Пугачево авылында яшәүче милләттәшләребез. Татарлар уже, наверное, булгандыр инде монда, как говорится, донат еще дигәндәй. Вот татарлар бит ара бөтен җирдә, бөтен дөньяда дигәндәй. Вот мусулман кешеләр. Чиләбе өлкәсендә мөнәҗәтләр башкаруга кызыксыну арта. Быелгы конкурста 100дән артык катнашучы үзләренең осталыкларын тәкъдим итте. Троицки шәһәрендә мөнәҗәт мөселман халык иҗат әсәрләрен башкаручыларның 5нче төбәгара бәйгесе узды. Быел ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган иде. Хәбәрчебез Гөлдар Хафизова әлеге чарада булып, халкыбыз иҗатының бу жанрын пропагандалаучылар белән аралашып кайтты. Мөнәҗәтләр, мәүлидләр, Коръән сүрәләре, алар ялгыз да, коллектив чыгышларда да яңгырады. Һәр катнашучының башкаруы жюри әгъзаларына да, чара кунакларына да тәэсир итте. Безнең динебезне саклай, бик зур эш ул дигән мөнәҗәт конкурска устный творчествоны саклау. Чыгышлар буенча күп коллективлар килде. Ана елга караганда анда былтыр коллективлар аз иде, азрак иде. Мөнәҗәтләр бәйгесендә 100дән артык катнашучы үз осталыкларын тәкъдим итте. Алар өлкәнең 15 шәһәреннән һәм районыннан килгән. Югары Уфадан Фәнүзә Зарипова ел сайын әлеге бәйгедә катнаша. Быел ул Троицка дусларын да алып килде. Конкурста катнашу өчен 400 чакрым юл үткән ханымнар.
Мөнәҗәтне әти-әнисеннән ишетеп үскән Фәнүзә Зарипова өчен конкурста җиңүгә караганда халык иҗаты үрнәк белән уртаклашу мөһимрәк. Шушы мелодиялар, моңнар минем күңелгә сеңеп калганнар. Ошо мелодиялар аша мин кешегә өйрәтәм инде менә бик авыр мөнәҗәтнең көйләрен табу. Шуның өчен мөнәҗәт ул передается по наследству дип әйтергә була. Бу жанрдагы халык иҗатын пропагандалаучылар конкурсы 5нче мәртәбә уздырылды. Чиләбе өлкәсенең барлык мөселман халыкларын берләштергән бәйгенең 1нче юбилее истәлекле вакыйга белән туры килүе дә мөһим ди оештыручылар. Год культурного наследия народов России, 1000-столетие принятия ислама в Волжской Болгарии, я считаю, это самое сегодня главное. 5 лет у нас нашему конкурсу, но и что мы надеемся, что и мы 10-летний юбилей конкурса Мунаджат встретим здесь, на Троицкой земле. Быелгы конкурсның үзенчәлеге шунда: катнашучылар арасында балалар һәм яшьләр күп. Олылар алар чыгышларыннан бик канәгать калдылар. Әлхәмдүлилләх, шулай нигезләр артсын, зиһеннәр артсын, адәмнәргә акыл бирсен, Ходай Тәгалә барыбызга тынычлык, сәламәтлек бирсен. Шиләбедән Фәрида Сафиуллина конкурсантларның иң олысы. Мөнәҗәтне кичкенәдән җырлый икән. Бу белдергеч бит инде. Бу аятлар укыганда минем мөнәҗәт әйтәм, белдергеч. Бүтән кеше тәүбәгә килә торган, бу тәүбәгә китерә бит инде бу. Бәйгедә 50ләп мөнәҗәт яңгырады. Катнашучыларны 5 номинациядә билгеләделәр. Гран-при иясе Шәмсетдин Шәрәхмәтов булды. Жюри әгъзалары карарын чара кунаклары да, конкурсантлар да хуплады. Бүләкләүдән соң тамашачылар җиңүчедән тагын бер тапкыр изге Коръән сүрәсен башкаруны сорадылар. Чиләбе өлкәсенең Троиц шәһәреннән Гөлдар Хафизова, татарлар. Исеме үк тарихи булган Пугачев авылы 2011 елда хәрби полигонда булган шартлау белән тагын бер тапкыр тарихка керде. Фаҗига онытылмаса да, Пугачев халкы тыныч тормышка ияләнеп яшәп ята. Ул кайчандыр бистә булып соңрак авыл статусы ала. Элек-электән биредә татарларда гомер кичерә. Милләттәшләребез янында Удмуртиядагы үз хәбәрчеләребез булып кайтты. Сүзне аларга бирик. Емельян Пугачев, когда проходил монда, или старый деревня Шадан булды. Даже у историяда даже бар. 18-нче гасырда крестьян сугышы атаманы узганда, ул бары тик тузанлы юл була. Соңрак Пугачева авылының беренче урамы. Авылга нигез 1916 елда Казан-Екатеринбург тимер юлы төзелгәндә салына. Атамасын шул тарихи вакыйгаларга таянып бирәләр дә. Татарлар уже, наверное, булгандыр инде монда, как говорится, до нас еще дигәндә. Вот татарлар бит бөтен җирдә, бөтен дөньяда дигәндә. Вот мусулман кешеләр бөтен дөньядалар. Кайда авыр, җаваплы хезмәт, татар шунда. Иң дәһшәтлесе сугыш еллары. 1941 елда биредә шулай ук корал җитештерә башлап, һәм аны тимер юл аша фронтка озаталар. Җиңү яулап, ил тыныч тормышка күчкәч тә кала ул. Элек ярамый иде, хәзер сөйлибез инде диләр өлкәннәр. Без анда куллар куеп кирдек, коралларны без чистарттык. Чистартып, әзерләп җибәрә торган. Снарядлар ярылганын үзләренә дә күрергә туры килә. 2011 елда Пугачевадан кул сузымында гына урнашкан хәрби частьтә артиллерия арсеналы шартлый. Ул чактагы мәхшәрне әле дә онытмыйлар. Йортларга зыян килә. Шулай да ташлап китмиләр, яшәп калалар. Хәер, гомер иткән, балалар үстергән нигезне, эш аш биргән урынны ничек ташлап китәсең диләр. Яшиләр һәм иң матур, иң төзек йортлар татарларныкы. Каримовлар тоже татарлар, onlar Симәтеңдә тора. Бар татарлар күп. Мал хәзер кеше тотмый. В основном вот сама кыз хатыннан сама кул эше белән дә. Элек гөрләп торган бистәдә хәзер авылча тыныч. Тынлыкны ара-тирә узучы поезд тавышлары гына бозып ала. Ижауга бары 30 чакрым. Әгерҗе дә ерак түгел. Взрывтан соң кешегә бик кыен. Китүчеләр бик күп, килүчеләр дә бик күп, но эш юк. Эш таба алмыйлар. Ижауга җирләр, әгерҗегә баралар, кайда эш табалар, шунда баралар. Бүгенге көндә Пугачевада 2500-дән артык кеше яши. Татарлар күп түгел, әмма тату һәм бердәм. Мәчетләре ачылганга 30 ел. Көн саен булмаса да, һәр җомга җыелалар. Удмуртиядә чыгып килүче татар газетасы өчен яңгыр, кар җибетмәслек итеп, почта тартмасы ясап куйганнар.
Бу юлы яңа номер кулдан кулга күчә. Көтіп тұралар біздің килә торган әби бабайлар, біз аларга таратабыз, бик сөенеп калалар. Безнең белән очрашу өчен генә җыелмыйлар. Уртага салып хәл итәр мәсьәләләр дә бар. Татар зиратында өмә уздыру турында сөйләштеләр. Кем нинди эш коралы алып килә, кем нәрсә өчен җаваплы? Эшмәкәрләр арасында булышучыларыбыз бар диләр. Фердинанд Бахаудиновка рәхмәтлеләр. Аның ярдәме белән мәчетне ягып җылыту мәшәкатеннән котылганнар. 2 конвектор куйдырганнар. Аллаһка шөкер, йөрибез, чистайлар, җылы, кеше йөрмәткә. Килүчеләр бик күп түгел, йөрүчеләр бар бакан. Уздырабыз ифтар, корбан ашлары уздырабыз. Кеше бик күп килә. Зияратыбызны, мәчетебезне тотабыз тәртиптә. Октябрьдән алып дин сабакларын яңартып җибәргәннәр. Ислам нигезләрен өйрәтәләр, вәгазь укыла. Гаилә белән йөрүчеләр бар. Безнең әбекәй өйрәткән инде безне бәләкәй чакта барбыр. Аннан булай зуррак үскәч инде тагы школларга җөргәч, ниткәч вакыт җитмәде, как ни уроклар уже җиткәч, хәзер инде менә пенсияга чыккач, самый вакыт. Пугачевага баргач, элеккеге хәрбичә шәһәрчегенә керми китми мөмкин түгел. Кызыл йолдызлы тимер капка ябык булса да, биктә түгел. Узу өчен аерым рөхсәт тә кирәк түгел. Кизү дә юк. Хәрби шәһәрчек территориясе хәзер һәркемгә ачык. Биредә яшәүчеләр шартлауны бик искә төшерергә яратмыйлар. Хәрбиләр бар чактагы тәртипне сагыналар. Җиңү бәйрәменең тантаналы узуын искә алалар. Фаҗигадә һәлак булган татар егете 24 яшьлек Тимур Миниәхмәтов истәлегенә ачылган аллеяда яшь агачлар үсә. Аның исемен йөртүче урам да бар. Мәдәният йорты шунда урнашкан. Анда милләттәшебез Гөлнара Калимуллина хезмәт куя. Икенче каттагы музей почмагына узабыз. Биредә 3 татар, удмурт, рус халыкларының элеккеге көнкүреше. Ткань натуральная, льняная, домотканное это полотенце. Татарныкында иң борынгы экспонат бер гасыр элек тукылган кызыл башлы сөлге. Мусиннар гаиләсе бүләге. Ташландык бишекне Гөлнара эшкә барганда табып алган. Үз эшенә ихластан бирелгән. Гөлнара Пугачевада мәчет булдыруда тырышып йөргән Камилә әбисен горурлык белән искә ала. Теләге 3 кызы белән бергә туган телне өйрәнү. Незнание языка это очень стыдно, для меня лично стыдно. И хотелось бы, чтобы наши корни просто так не занесло песком, чтобы они процветали, расцветали, а для этого нужно знать свой родной язык, туган-тель. И очень бы хотелось, чтобы у нас был учитель свой здесь приезжал, хотя бы приезжал, потому что своего нет. Мәктәптә булсын иде Гөлнара. Гәрчә Пугачева мәктәбендә татар балалары аз булса да. Курслар ачылса, үзе кебекләр арасында йөрергә теләүчеләр булуына шиге юк. Хәзергә өлкәннәрдән җырлар аша өйрәнә. Яшьлек исемле үзешчән ансамбль оештырып җибәргәннәр. Репертуарлар барлыйлар, җырлар өйрәнәләр. Икенче килүегездә чыгышларыбызны да ишетерсез диләр. Удмуртиядән Нәзир Нугманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр. Авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән-имин булыгыз.